Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмде-сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Госелләнеп, тәһарәтләнеп, Аллаһ Тәгаләнең мәчете, Аллаһның йорты Бәйтуллаһга, мәчеткә гыйбадәт белән, гыйбадәткә госелләнеп, тәһарәтләнеп килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аль-җумгату хаҗҗул масакин диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Җомга ул мескеннәрнең хаҗы. Без мескеннәр түгел, әлхәмдүлилләһ, әмма ләкин шушы хаҗга барырга мәхрүм булган, хаҗга теләп тә бара алмаган, хаҗга теләп тә юллары ябылган, хаҗга теләп тә ниндидер бер мәшәкате чыккан бәндәләрнең җомга көнне килү, мәчеткә килеп, госелләнеп, тәһарәтләнеп, хушбуйлар сөртеп, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп мәчеткә килү бу хаҗ әҗерләре шикелле була дип аңлыйбыз моны. Ләкин бүгенге көндә моннан берәр атна алдын безнең җөмһүриятебездән, Россиядән, гомумән бөтен дөньядан хаҗилар шушы зур бер фарызга, хаҗ фарызына җыелсалар. Бу бик зур бәхет. Хаҗга бара алган кешеләр моны аңлыйлар нәрсә икәнен. Көз көне ниндидер бер кошның канаты сынып калса, бөтен кошлар шушы җылы якка киткән вакытта ул китә алмаган да ничек итеп үзенең юлдашлары, дуслары киткәнне карап торган шикелле, без дә хаҗга барган кешеләрне озаткан вакытта, эх, мин дә барыр идем синең белән. Мин дә күрер идем шул җирләрне. Мин анда булмасам, аның рәхәтен, ләззәтен белмәгән булыр идем. Ләкин менә шушы ләззәтне беләм, шуның өчен син бәхетле кеше дип дусларыбызны, кардәшләребезне озатабыз. Провожаем своих друзей, родственников, знакомых, соседей, братьев в хадж. Радуемся за них, они радуются за нас. И как с подбитым крылом птица, которая не смогла улететь в теплые края, мы смотрим на них и говорим, мы тоже поехали бы туда. Субханаллах. Әмма ләкин, әлхәмдүлилләһ, юл ачык. Юл ачык, барырга мөмкинчелек бар, моңар тырышырга кирәк, ниятләнергә кирәк. Хәтта кемдер нәзер әйтә икән, үзенең булачак хатынына мәһер әйтә икән, хәтта мәһерне дә, мәһерне дә мин хаҗга сине алып барам, синең белән бергә хаҗга барам дип мәһерне ниятләсә дә була, бу да дөрес. Шуның өчен кемдер Төркиягә ничә тапкыр бара, кемдер Дубайга, башка төрле илләргә, җырак-җырак юлларга, унар, унышар сәгать эчеп, башка төрле кыйтгаларга бара. Әйе, хаҗга барырга дисәләр, а еще не созрел. Успею еще. Юк, успею еще дигән сүзне эшләтергә кирәкми. Ял итәргә Дубайга, Төркиягә успеем, а хаҗга можем опоздать. Шуның өчен кемнеңдер мөмкинчелеге бар икән, акчасы бар икән, сәламәтлеге бар икән, ул беренче хаҗга барсын. Хаҗга бара алырга әле иманы җитми икән. Әле я действительно пока морально не созрел, духовно не созрел, но у меня есть возможности, я съезжу сначала в малый хадж дип әйтә икән, ва биха ва нигъма, бу да яхшы. Гомрәгә барсын, күрсен, шундагы мөкатдәс урыннарны, Мәккәне, Мәдинәне күрсен, шундагы һаваларны суласын, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җиргән җирләргә басып җирсен, менә шушы аңар киләчәк хаҗга бер омтылыш була. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, иншалла дүшәмбе көнне, в понедельник, Зулхиҗҗә ае башлана. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримендә вәл фәҗри ва лаялин гашри фәҗр белән Аллаһ Тәгалә ант итә, таң белән, клянусь зарей. Әйе. Зур әйберләргә Аллаһ Тәгалә ант итә. Вакыт белән ант итә. Агачлар белән, аша торган, ашый торган ризыклар белән ант итә, таулар белән ант итә. Менә монда фәҗр, вәл фәҗри вә лаялин гашр. Менә шушы 10 көн белән ант итәм диде. 10 көн Зулхиҗҗәнең беренче 9 көне, соңыннан Гарәфә көне, аннан соң нәрсә була? 10 Зулхиҗҗәдә Корбан ае, Корбан гаете була. 28 июньдә, иншалла, среда көнне безнең Корбан гаете була. Аңарчы, иншалла, башлана безнең 10 дней Зулхиджа. Менә шушы валаялин гашри дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ма мин айямин аль-амалу салихун фиха ахаббу иля Аллаһи мин һадихил айям." Бернинди гамәл, бернинди эш юк, бернинди яхшы изге гамәл юк, менә шушы 10 көндәге эшләгән гамәлдә караганда. Кайбер галимнәр әйтә, хәтта Рамазан аеның актык 10 көненә караганда да менә шушы Зулхиҗҗә аеның беренче 10 көне хәерлерәк. Шушы көннәрдә нишләргә тиешбез? Ничего особенного, но күбрәк гыйбадәт, күбрәк тасфих, күбрәк зикер, күбрәк дусларыбызга, мохтаҗларга ярдәм, күршеләребезне, туганнарыбызны, исән булса әти-әниләребезне, бигрәк тә әти-әниләребез дөньядан китсә, аларның апа-сеңелләрен, абый-энеләрен хәлләрен белү, аларга ярдәм итү һәм мөмкин булса ураза тоту. Кайбер кеше 10 көндә 10 көн подряд ураза тота. Бу бик зур эш. Бигрәк тә җәйнең иң озын вакытлары, самые длинные дни, это до 22 июня. Дальше понемножку, понемножку сокращается. Иң авыр, иң озын, иң эссе көннәр бу вакытка туры килә. Аллаһ Тәгалә безне сыный, испытывает нас Всевышний. Шуның өчен дә, әгәр дә кемнеңдер хәле бар икән, мөмкинчелеге бар икән, ураза тотсын. Әгәр дә шушы 10 көн, 9 көн ураза тота алмый икән, ул вакытны әлбәттә, әлбәттә, Гарәфә көнне 27 июньдә ураза тотсын, Гарәфә көнне. Нигә? Чөнки карагыз, хаҗда, безнең туганнарыбыз, дусларыбыз хаҗда, алар нинди авырлыклар белән, анда хәзер 45-50 градуска якын эссе. Әйе, алар Мәккәдән Мәдинәгә, әйе, Мәдинәдән Мәккәгә, Җәддәдән Мәккәгә алар йөриләр, алар иртәрәк килделәр, гыйбадәт кылалар. Әйе, соңыннан аннан соң аларның Мина, Муздалифә, Гарәфәтләре башлана. Алар шушындый авырлык белән гомрә кылалар. Гарәфәттә дога кылалар. Без анда түгел, без менә монда, менә безнең ураза тотуларыбыз, гыйбадәт кылуларыбыз, сәдака бирүләребез, кешеләргә ярдәм итүләребез, соңыннан инде корбан чалуларыбыз, ул да бик зур бер ганимәт, бик зур бер бәйрәм була, мөхтәрәм җәмәгать. Шуның өчен менә шушы 10 көннең кадерен белегез. Вакытның кадерен белегез, сәламәтлекнең кадерен белегез. Бүгенге көндә тынычлыкның кадерен белегез. Белегез түгел, белик. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Игътаним хамса кабла хамсин". Бу хадисне бик күп ишеткәнбез, но исебезгә төшерергә кирәк. Биш төрле нәрсә килгәнче, биш төрле нәрсәнең кадерен белегез. Шабабака кабла харамика. Картлык килгәнче яшьлекнең кадерен белегез. Ва сиххатака кабла сакамика. Авыру килгәнче сәламәтлекнең кадерен белегез. Ва гинака кабла факрика. Фәкыйрьлек килгәнче, мохтаҗлык килгәнче байлыкның кадерен белегез. Ва фирагака кабла шуглика. Әйе, зур бер мәшәкать килгәнче буш вакытыгызның кадерен белегез. Ва хаятика кабла маутика. Үлем килгәнче исән вакытның кадерен белегез. Используй 5 вещей, прежде чем столкнешься с 5 другими. Используй свою жизнь до того, как придет твоя смерть. Используй свое здоровье до того, как придет тебе болезнь. Используй свое свободное время до того, как ты окажешься занятым делами. Используй свою молодость до того, как придет к тебе старость. Используй свое богатство до того, как придет к тебе бедность. Обыкновенные слова. Сколько раз мы это слышали? Но каждый раз, когда повторяем или слушаем это, то примеряем к себе. Субханаллах. Шабабика кабля харамик. До того, как придет старость, используй свою молодость. Әле генә шикелле без сабый балалар идек. Аннан соң мәктәпкә килдек, 10 ел, 11 ел үтте дә китте, уку бетердек, эшкә кердек. Хәзер безгә инде 40 яшь, 50 яшь, 60 яшь. Субханака, субханаллах, кичә генә шикелле. Думали, когда вот мы быстро, быстро повзрослеем и будем старшими, когда мы женимся, когда у нас будут дети, а у нас уже внуки, уже мы деды, некоторые прадеды. Субханаллах, как быстротечна эта жизнь. Шуның өчен һәрбер минутның, һәрбер мизгелнең вакытын белергә кирәк. وصحتك قبل سقمك. Иногда просто надо сходить в больницу. А если есть возможность и есть у тебя силы хватает, надо сходить в онкологическую больницу. Для чего? Для того, чтобы не надо вот эту пятничную проповедь, не надо слушать шейха какого-то, какую-то лекцию, просто сходи в больницу, посиди в очереди и посмотри, кто там и сколько их там. Если в прошлом году было там 100 человек, в этом году уже 150 человек. Если в этом году 50, 150, на следующий год может 200 человек. Кто? Молодые. Молодые ребята, молодые девушки, они по косынку одела, и кажется, она мусульманка, она не мусульманка, просто от химии у нее волосы упали. Выпали волосы. Ей 18-20 лет. Молодой парень, он еле ходит, он весь белый. И вот ты думаешь, мне, альхамдулилля, 50 лет, 60 лет, Всевышний дал мне здоровье, и вот возвращаешься с этой больницы, или когда ты там посещал больного или родственника, и думаешь, альхамдулилля, альхамдулилля, мы еще переживаем, мы еще иногда недовольны, иногда жалуемся. Вот оказывается, где радость, вот оказывается, где счастье, это в здоровье. А еще больше счастья, когда ты просыпаешься, правой ногой встаешь на пол и говоришь: «رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا». Вот эти слова достаточно на целый день, это зарядка. رضيت بالله ربا، الحمد لله, я мусульманин. И Всевышний мой Господь, وبالإسلام دينا، الحمد لله, я в исламе, وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا, я в умме Мухаммада, صلى الله عليه وسلم, не где-то там в какой-то секте, не где-то там, где-то люди, которые поклоняются другим божествам, или солнцу, или луне. الحمد لله, я мусульманин. الحمد لله, я здоровый. Есть такое выражение: если тебе 60-70 лет, ты утром проснулся, и у тебя ничего не болит, значит, ты мертвый. Ничего, где-то болит, где-то там упал, где-то там подскользнулся, где-то там поцарапался, это нормально, значит, живой. И всему надо радоваться. وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك. Сегодня у тебя есть возможность заплатить закят. Сегодня есть у тебя возможность сделать курбан. Некоторые люди не делают курбан. سبحان الله, деньги есть. Акчалары бар, мохтаҗлыклары юк, өйләре менә өч-дүрт төрле, өч-дүрт этажлы коттеджлар, виллалар, корбан чалмый. Нәрсәгә корбан чалмыйм дигәч, күп итләр күп бит инде, нәрсәгә миңа ит кирәкми ди. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Бар шундый гадәт, безнең татарларда да бик күп булган ул гадәт, күбрәк Урта Азияларда. Бик зур бер эш булса, если большое событие, большое дело, что делают? Бараны режут. Если какая-то радость, что делают? Бараны режут. Если какое-то несчастье, что-то случилось, дела не идут, что делают? Бараны режут. И вот кан чыгаралар да, Аллаһ тараталар да мескеннәргә, ятимнәргә, зәгыйфьләргә. Әйе, шушы мескеннәр, ятимнәр, зәгыйфьләр ашыйлар да шуны дога кылалар. О, Аллаһ бәрәкәт бирсен бу кешегә. Аллаһ сакласын бу кешене. И Аллаһ бәрәкәт бирә бу кешегә. Аллаһ саклый бу кешене. Ә монда хаҗдагы булган кешеләр һәм без хаҗга бармаган кешеләр корбан чалабыз да. Күбесе хәзер өчтән бер өлешен дә үзенә калдырмый. Даже одну треть не оставляют, а раздают. У меня есть знакомые, которые ждут этого курбана. Не от того, чтобы они будут резать, они, у них ниже прожиточного минимума, у них денег не хватает даже в неделю два раза мясо покушать. Они ждут, потому что им в этот месяц или корова, или барашка мясо принесут. И потом говорят, мы замораживаем, и нас на полгода хватает вот это мясо. Нам кажется, что все мы хорошо живем. Нет, среди нас есть люди, которые в неделю раз или неделю два раза только мясо кушают. А мы в день, если два раза мясо или рыбу, или курятину не будем кушать, ох, голодные, почему не сварил, говорим. Субханаллах. Расходуй из твоего богатства. Все, что ты отдал нуждающимся, бедным, сиротам, вдовам, вот это идет туда. А все, что ты себе оставил, это остается здесь. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм Айша анабызга бер сарыкны китерде. Бер сарыкны китерде дә калдырды һәм үзе бер атнадан соң аның янына килде. Чөнки гаделлек белән хатыннар белән бер көн бер төн яши иде. Гаделлек белән Айша анабызга килде дә, Айша анабыздан сорады, ничек теге сарыкның хәле? Айша анабыз пәйгамбәребезнең җәмәгате Абу Бәкр разияллаһу анһуның кызы нәрсә ди? Бөтен нәрсәне тараттым. Менә бер култык кына калды. Зираг дип атала. Беләгең генә калды. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям беләкне ярата иде, култыкны ярата иде ашарга. Шул вакытны пәйгамбәребез нәрсә ди? Юк ди. Алай дип әйтмә. Бөтен нәрсәсе калды, бер култык кына юк диде. Үзебез ашаган нәрсә юк, ә менә тараткан нәрсә бөтен нәрсә кыямәт көндә безгә килә диде. Субханаллах. Бүгенге көндә күп кешеләр малларын кая куярга белмичә, хәрамнарга, кирәкмәгәнгә, уен-көлкеләргә әйе тараталар да, әз генә булса да шунда мәдрәсәгә, шәкертләргә дигән булса, юк, җирмәсеннәр әле стрәнеп, соралып җирмәсеннәр әле. Пусть не попрошайничают диләр. Үлгәннән соң бик каты бирерләр иде. Үлгәннән соң изгелекләр эшләрләр иде, ләкин ул вакытны Аллаһ субхана ва тааля әйтә, әйе, валлаһу хабирун бима та'малун. Аллаһ Тааля үзе белүче, сез дөньяда нишләдегез. Бер минут та, бер секунд та кичектермичә Аллаһ Тааля җанны ала да һәм шуның белән туктата изге гамәлләрне. Вакытыбыз безнең бик күп. Некоторые не знают, куда деть время. Иногда, когда я был в Баку, в Азербайджане или еще в Турции, возле мечети есть чайхана. И в этой чайхане сидят молодые ребята и до 70 лет мужики. И начиная с Гасра до, почти до Магриба, из Магриба почти до Иша, что делают? Шашки играют, нарды играют, карты играют, еще какие-то настольные игры играют. Чайханчик ходит там за 3 реала, за 2 там, лира им чай преподносит. 5-6 часов, 4-5 часов они просто играют. Ни гибадат, ни зикр, ни тасвих, ни кираат, ни лекция, ни мулла, ни муазин, ничего, просто играют. Столько времени проходит. Некоторые по 3-4 часа возле своих видеомагнитофонов сидят, возле айпадов, айфонов сидим. Сколько времени уходит? А когда уже что-то припирает нас, настает время, мы говорим, о, нет времени. Когда говорим, давай быстренько, намаз надо читать, нет, на намаз нет времени. А если человек, который читает намаз, пошел на футбол или на хоккей, или на рыбалку, или куда, он быстро-быстро читает эти 4 ракеата аср и бежит на 5-часовую там рыбалку или на игру. Здесь 2 минуты лишнего посиди. Субханаллах, альхамдулиллах, Аллаху акбар, ла хауля ва ла куата илля биллах. Тасбихларны әйт, аятул курсиләрне укы. Ая, субханаллах. Дороже времени ничего нету. Один большой ученый, когда увидел вот тех, которые сидят и играют в нарды или в карты, он говорит: «Ла я лайта лау кана инди лау кана минал имкан лаштарайту минхум вакт». Если возможно было, я бы купил у них время. Купил бы у них время. И поэтому, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә шушы биш әйберне, биш әйберне, биш әйбер килгәнче сакларга кирәк. Ва фирагака ва хаятака кабла маутик. Үлгәнче исән вакытның кадерен бел. Кемнедер рак желудка, аль-аязу биллах, астагфируллах, или же рак легких, рак Рак костей, рак крови и так далее. От года до 1,5 года максимум. Делай химию, не делай химию. Шул кешеләр, алар бәхетле кешеләр, бер яктан караганда. Алар беләләр озакламый үләсен. Они знают, что умрут через год, через 1,5 и меняют образ жизни. Начинают делать тауба, начинают зикр, тасбих, намаз и так далее, и так далее. Они еще более-менее счастливые люди. Но те, которые здоровые, летят на вертолете, едут на машине, плывут на катере и вдруг разбиваются, ударяют, и происходит какая-то авария, и они умирают. Вот для них трудно. Для них труднее, и для их родственников тоже труднее. Шуның өчен дә Аллаһ субхана ва тааля нәрсә ди? Кун фаякун. Кун фаякун. Два слова. Будь и сбудется. Аллаһ Тәгалә әйтә нәрсә ди? Булсын ди. Һәм шушы нәрсә була. Ә без белмибез кайчан була үлем. Без белмибез кайчан була хисап. Без белмибез кайчан була кыямәт, ләкин без беләбез, менә шушындый көннәр бар. Вәл фәҗри вә ләялин гашр. Менә шушы 10 көн Душанбедан башлап, начиная с 19 числа, с понедельника и до Курбан-Байрама, вот эти 10 дней, даже лучше, чем последние 10 дней Рамазана. Кто сможет, поститесь. Кто не сможет, хотя бы день-два поститесь, и потом Арафа, днем Арафа поститесь. От этого не умирают, это не голод, это не диета, это приближение ко Всевышнему. Когда мы сытые, мы сделаем, что-то надо сделать. Вот и шайтан в крови ходит. Инна шайтана яджри ибн линсана маджра дам, фадайяху маджарейхи бильджу. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал молодым, неженатым или тем молодым, которые не хотят жениться, паситесь. Потому что шайтан в ваших венах ходит, и каждый раз, когда ты хорошо наедаешься, очень плотно и очень витаминно наедаешься, тебе хочется делать зина. Глаза у тебя разбегаются, ты начинаешь уже бурлить, гореть, и в это время шахват приходит, и приходит шайтан. И чтобы вот этот шахвата и шайтана укротить, что надо? Надо поститься. Постишься, и после зухр намаза до асра уже не хочется куда-то смотреть, уже не хочется прыгать, уже не хочется ругаться, потому что ты знаешь, что ты постящийся, и не хочешь терять вот этот пост. Даже если ты хочешь, у тебя нет сил, и тогда уже приходит озарение, и приходит разум, и человек начинает думать: субханаллах, мы ведь не животные. Субханаллах, вот этот пост, оказывается, приближает нас ко Всевышнему, но есть всему своя мера. Некоторые сподвижники, саллаллаху алейхи вассалям, как Абдулла ибн Умар ибн аль-Гас, этим я закончу, он очень был набожный, ихласлы, биккаты таква кши иде. Ул айта иде, мин, я буду всю жизнь поститься, я буду за одну ночь прочитывать Коран, то есть сутки я за сутки прочитаю Коран. قال أنه يصوم الدهر ويقرأ القرآن في كل ليلة. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله أنه تصوم الدهر. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, услышал, что Абдулла ибн Умар ибн аль-Гас каждый день постится и в сутки один раз прочитывает Коран. Спросил у него: ты так делаешь? Он сказал: да, я так делаю. Пророк что сказал? Не сказал субханаллах, не сказал молодец, он сказал ля тафаль, не делай так. Субханаллах, не делай так. Сум саляста айям мин кулли шахр. Если уж очень хочешь, то в месяц 3 дня постись. А Абдулла что говорит? Каля инни астатигу афдаля мин залик. Нет, я могу больше этого, я могу лучше этого. Каля фасум яуман фафтир яумайни. Тогда постись один день и 2 дня отдыхай. Каля инни астатигу афдаля мин залик. Нет, я могу лучше этого. Тогда каля сум яуман вафтир яуман. Тогда говорит, день постись и день отдыхай. Он что говорит? Нет, я могу лучше этого. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, нет, ты не сможешь лучше этого. Потому что этот пост, пост кого? Дауда, алейхиссалям. Дауда, алейхиссалям. Дауд, алейхиссалям, один день постился, один день отдыхал. И потом, когда читает Коран, когда читаешь Коран, не читай так быстро. Надо, чтобы не просто читать, надо, чтобы и понимать, надо осознать, надо немножко, как говорится, проникнуться в Коран и не просто читать. Есть люди, которые спорят между собой, особенно когда я был на Кавказе, они говорят, ты сколько раз кульфу прочитаешь? Ты сколько раз субхан сделаешь? Ты сколько раз Аллах Акбар? Я, говорит, могу 1000 раз, я 10 тысяч раз, я 20 тысяч. И когда слышишь, как они делают кульфу, когда они читают «Куль а'уду би раббин нас, куль а'уду би раббил фалак», казалось бы, лучше бы они не читали. Не надо особо торопиться. «Куль ху Аллаху ахад, Аллаху самад». «Куль а'уду би раббин нас, маликин нас». Вот ты читаешь, и каждое слово, каждое предложение входит в тебя и уходит от тебя, как шифа. Субханаллах. Самое главное не в количестве, самое главное лейса фил кам, баль фил кейф. Как искренность есть, ихлас есть, тогда хорошо. А если ты читаешь миллион раз и нет никакой искренности, и хочешь переборщить своего соседа или своего там товарища, то в этом нет никакой файда. Если сможешь, в каждый месяц пророк, саллиллаху алейхи ва саллям, сказал Абдулле ибн Амру ибн Ас, если можешь, то читай в месяц один раз Коран. Каля Расулуллах, инна асатых афзали мин залик. Я могу больше этого. Тогда сказал, тогда 2 раза в месяц. Я могу еще больше. Тогда сказал, раз в неделю. Но не торопись. Абдулла ибн Ас остался как будто недовольным. Он очень хотел вот так немножко отличиться или очень хотел приблизиться к пророку, саллиллаху алейхи ва саллям, или к Всевышнему. Но ему пророк остановил и сказал, нет, вот так читай, много не читай. И тогда, когда он достиг уже старости, якуль Абдулла, лайтани ахазту би рухсати расулиллах, устал. Каждый через день поститься уже не могу. В 3 дня один раз Коран прочитать не могу. Почему я не взял насихат, наставление пророка, саллиллаху алейхи вассалям? Субханаллах. Поэтому, мухтарам азиз кардәшләрем, шушы көннәр килеп җитте. Килеп җитте, хәзерләник әйдә. С понедельника и до Курбан Байрама. Даже не обязательно, чтобы все 10 дней постились. Обязательно и ваджиб это поститься в день Арафа, но вот эти 10 дней надо немножко отойти от телевизора, отойти от других каких-то мирских дел, побольше с детьми заниматься именно Корану, зукру, тасфиху, побольше читать Коран и побольше и по возможности ходить на джамаат намаз в мечеть. Когда идешь на джамаат намаз в мечеть, все ангелы провожают тебя и вместе с тобой возвращаются. Жена провожает тебя с уважением, дети тоже встречают тебя с уважением, потому что ты посетил дом Аллаха. Ва акулю каули хада, ва астагфируллаха аль-гаффара ли ва лакум, ва ли саирил джамаатил муслимин аль-хадирин аджмаин, иннаху хуал гафурур рахим, аль-джавадул карим, ас-сами'уд дуа.